Рәбиға, қол іші. Harun, qadırlım. Şarap içip alsan senin fikir yürütüğün koyşak. Eşsenme, fikir yürütüğün mü? Kişki aştan son biraz şarapta yaramı indi? Bu katın yalganlı, Rabiga. Aralaşmanın bilen. Yo'q, hozir tugil. Meryem, Deliye, kirigiz, kir. O'zig'iz, o'tirig'iz. Aytali, aning shiganda? Rabiga, güzel halim kalmadı. Min... Siz nişlisiz mında? Kureli, salım meselesini hallettirge Musa kızın jibergen. Kurkak ol. Yüragingga olma, qizim. Menga bek o'ng'aysiz. Narsa aytirga deb bilmayman. Bilmayman narsa bo'lgandir anga bugun. O'tar. Ani sizga biraz xirmaj bergan edi. Ko'rsatgan yardamingiz uchun. Rahmat, bolam. Olib qo'y. Hozir aydagiz. Aning bilan opangni ko'rasim kela. Havoda olishtiraman biroz. Rabiga opa. Xush kelasing. Nihal. Şükür. Aningning kayfi nishik? Ko'pga yaxshiroq. Amiraga ketdi. Onun bolalari she'rlab turar ekan. Aning shunday kishi endi. Oyog'ina bosuvga, boshqalarga bulishirga chaba. Mehribonli yuragi shulay qushadir. Shulay. Sara, o'zing nishiksin, qadrlim? Orig'ansingdir. Aningda yurtda sening jelkada bit. Bu aralarda bik tol chiqdim. Men tag'in og'irla. Qo'rqasingdir. Tag'in tushmagay deb. Biz Ayub bilan bundan ketarga o'ylaymiz. Atenisi yashagan Antioxiya shaharına ko'chinmoqchimiz. Ayy. Og'irla bo'lgach, nechik borarman ekan? Ikkinchi yoqdan qarasang, tutqarlanirga da yaramay. Nishlab? Chunki bu bolani da yo'g'altuvdan qo'rqam. Deyishim Xudoy bizdan yiroq. Rabiga opa. Nindi duo qilirga da bilmayman endi. Bir vaqt Allah'ımız bizni unuttu deb o'ylagan G'aysa shogirdlari. Shinmi? Hayy. Allar birga kemada bo'lganlar. Galileya dengizin kishirga o'ylaganlar. G'aysa shunda yo'qlab ketgan. Bir zaman dengizda kuchli tovul qo'zg'algan.
шәкертләре халак булабыз дип курыккан. Нәк карыныңдагы балаң өчен син курыккан сыман. Аларның куркулары анда нигезсез булмаган. Көймәгә дулкыннар бәргән. Алар шак батмый калган. Аннары алар Гайсаны уятканнар. Һәм әйткәннәр: "Остаз, батабыз, ә сиңа барыберме?" Ул торганда җилне, дулкыннарны тыйган. Һәм шәкертләренә ул әнә шулай дип җавап биргән. Шелтәләп. Аларны шелтәләп. Булай дигән: "Иманыгыз кайда сезнең?" Әллә шәкертләре аны уятып һәм куркыныч янаганны әйтеп дөрес эшләмәгәнме? Мин алай уйламыйм. Юк. Аларның гаебе Гайсаның кайгыртуын шик астына куюда. Һәм аның ярдәм итә алуына шанмауда. Ул исә аларны кайгырта һәм ярдәм дә итә ала иде. Безгә ярдәм итә алган кебек. Таш шымартучы Муса идеме? Юк, ул минем әти. Аны Бейрутны тергезергә чакыралар. 2 атнадан ул шунда булырга тиеш. Әтине Бейрутка чакырдылар. Солдатлар шулай әйтте. Мин әтигә үзем барып әйтәм. Әйдә, Нух. Менә тагын бу өстәлде. Күңелсез хәбәр шул. Былтыр күрше Нахум абый да киткән иде. Аның белән шунда фаҗигале хәл булды. Әйе, заманалар авыр. Берсе өстенә берсе. Аллаһы Тәгалә күрмим икәнме? Керегез, Нурия апа, керегез. Үтеп барышлы капкагыз төбендә солдатлар күрдем. Ник килгәннәр? Чакыру кәгазе китергәннәр. Әтине Бейрутка алалар. Бейрут? Уф! Нинди бәлә, нинди бәлә! Мәрхүм ирем, бишаракаем булышкан булыр иде. Хәлеңә керәм, Нурия. Менә бер ел узды инде. Хәзер ул ата-бабалар янында. Римлылар аркасында. Шундый хәсрәт кичереп тә бирешмәдең. Кая инде? Безгә тагы нәрсә кала? Шыларга гына. Аллаһы мәрхәмәтеннән ташлагач. Түзмичә нишлисең? Моннан барабыз. Әйдә. Авыр чакларда Аллаһы мәрхәмәтеннән ташламады микән дип уйлата шул. Әмма ул барысын да күрә. Бигрәк тә авыр чагыбызда күрә. Ул безне кайгырта. Һәм аның безгә булган мәхәббәтен күрсәтәсе килә. Ул безне гаиләсенең балалары итеп күрә. Гадән бакчасы турында хәтерлисездер. Аллаһы Адәм затын үзенә охшатып яраткан. Адәм һәм Хауа Гадән бакчасында Аллаһы белән аралашып яшәгәннәр. Соңыннан буйсынмаулар аркасында Аллаһы белән аралары үзелгән. Башларын иеп, алар Аллаһы йөзеннән качарга мәҗбүр булганнар. Шулай булуга карамастан, Аллаһы аларны эзләгән.
Гайса да безне эзләп табар өчен килде. Шушы җиргә килеп, арабызда яшәде. Безнең өчен үлде. Гынахларыбызны үз өстенә алды. Үзен шулай корбан итеп ул безгә Аллаһы балалары булырга мөмкинлек бирде. Кылган гынахларыбызны танысак һәм Гайсаның корбанын кабул итсәк, без янә Аллаһы белән аралаша алабыз. Һәм аның чын угыл кызларына әйләнәбез. Сен әйтәсең, мен Алла кызы булалам дип? Әйе. Аның гаилә агзасы дип. Алла балалары булыр өчен безгә изге булырга кирәк бит. Мин беләм, мин Гайса кебек түгел. Мин кабил түгел. Мин дә шундый. Кайчак изге булып кыланабыз гына, әмма Мен инде карт кеше. Яшәрәк булсам, бәлки кыланыр идем дә. Без әүлия түгел шул. шушы йонга карагыз. Сара, нәрсә күрәсең? Пычрак йон, төрле чүпчәргә баткан йон. Пышырак шул, ә минеке тагында. Сарыгым миннән үч алыр өчен шулай пышыраны бетә. Тол калган карт әби белән үчләшү кызык күрәсең. Мин моның алай түгелен яхшы беләм. Әйтче, Сара. Синеңчә шушы йоннан нәрсә ясап булыр иде? Алай-болай көченә калсак, яңа йортта безгә җәймә кирәк булачак дип уйлап торам. Ниятең ошый миңа. Әйе. Инде күптән әзерләп куйган буяуларым да бар. Менә, күргәнеңчә, башта ул йон ямсыз була, пычрак. Әмма хыялыңда син аны икенче төрле итеп күрәсең. Инде пак, чиста, таралган, эрләнгән, тукылган җәймә итеп. Әйе. Менә Алла да шулай карый. Ул синең нинди икәнеңне ачык күрә. Һәм шул ук вакытта сине әвәлә бетергәч, киләчәктә нинди буласыңны да яхшы белә. Димәк, Ходай Тәгалә минем шушы йон кебек пычрак икәнемне дә, шулай ук күкләрдә нинди буласымны да белә. Хак. Гайсәгә иман китергән көнеңнән башлап, Аллаһы сине уңай якка үзгәртә башлый. Әлеге эшне ул җиренә җиткереп үтәячәк, чөнки хәзер син аның гаилә агзасы. Кай вакыт тормышыбыз таралмаганы йон сыман. Ул безне йолкып, туздырып бетерә. Еш кына ул уңышка ирешә дә. Бу да дөрес. Газапланабыз шул. Әйе. Кайнар буяуга мончылган йондай мончылабыз. Бу эш озакка сузыла, шулай бит. Безнең имандашыбыз Илче Паул хәзер ул Римда төрмәдә утыра. Хатларының берсендә булай язган. Алла безне үз кулы белән бар кылды. Гайса исеме хакына без. Аллаһы кушканча игелекле эшләр кылыр өчен яратылганбыз. Үз кулы беләнме? Әйе. Мөҗәймәгә каралы. Кем тукыды аны? Мин. Байтак вакытыңны алгандыр. Әйе, озак эшләдем шул. Син аны яратып эшләдеңме? Әлбәттә яратып. Мин әле хәзер дә сыкланып туя алмыйм. Матур әйберне тиз-тиз генә эшләп булмый шул. Аңа озак вакыт кирәк. Безнең гомер юлыбызда кыска түгел. Түгел. Башта ул әкрен бара. Аннары чабагына. Төтен кебек ул. Бер мизгел. Сизми дә каласың. Эй бишара кайым.
Ey, жаным. Әгәр син Гайсәгә ышанасың, һәм шулай итеп Аллаһы гаиләсенә кушыласың икән, син Ходайга атам дип дәш аласың. Кайгыларың, шатлыкларың белән уртаклаша аласың. Рәсүлебез Петер бар булган кайгыларыгызны хакимебезгә тапшырыгыз дип өйрәтә иде. Гайсә үзе шулай эшләргә кушты. Моны ничек эшләргә? Аңа сөйләргәме? Әйе, барын да сөйләргә аңа. Синеңчә Аллаһы безгә бик якын кебек. Гайсәгә иман китергән кешеләр аңа бик тә якын. Сиңа да якын булала ул. Син Гайсәгә дуга кылырга тиеш. Аның рухы сине сугарсын дип. Әүвәл шуны сорап кара. Мин уйлармын, син әйткәннәр турында. Хәзер исә миңа юнсез сарыкларым янына кайтырга кирәк. Син кушканча дуга кылырмын. Әти, Кызым. Мәрьям. солдатлар китерде моны. Алар миңа Бейрутка барга кушалар. Бейрутка? Шәһәрне тергезер өчен осталар җыялар. Яхул Агриппны. Безнең паша булса да, римлылар кушканны үти ул. Бейрутның безгә ни кагылышы бар? Барма анда, әти. Агрипп яклы булырга тиеш түгелсең. Дауд, энең янында андый сүзләр әйтәсе булма. Унда шындырысын белсен. Нәрсә дип дулыйсың? Гаиләбезне Рим кылычы харап итсен дипме? Авызыңны яп, энеңне уйла. Сеңлеңне уйла. Әнеңне уйла. Барма анда, әти. Әнә Мәрьям аңлый, хәтта Нухта аңлый. Алла ихтияры белән эшләнми бу. Булышма шушы динсезләргә. Алар хәтта Аллаһы йортында нәҗисләргә әзер. Аларга хезмәт итсәк, моның бетәсе юк. Дауд, беләсең бит, мин барырга тиеш. Ходай Тәгалә дә белә моны. Улым, баш тартсам нәрсә буласын беләсең бит. Геройларның кайсысы сезнең үзегезне яки сез белгән кешене хәтерләтә? Авыр чакларда Аллаһы мине мәрхәмәтеннән ташлады дигән фикергә килгәнегез булдымы?
Гайса белән диңгездә булган хәл һәм тормышыбызда килеп туган авырлыклар хакында нәрсә әйтә аласыз? Сара тукыган җәймә мисалы тормышыбызда Аллаһы кылган гамәлләрнең мәгънәсен ачыкларга ничек булыша? Аллаһы кызы булу нәрсәне аңлата?